Bağlar çıkmadı. Bağlar Мен Иракларда, гастрольләрдә, вакытта да мин шул хәтле 100% зур ышаныч белән яшәдем. Минем улым мәктәптә һәм бик ышанычлы кулларда дип. Шуның кадәрле гаилә кебек каршы алып, матур төпле белем бирдегез, алай гына да түгел. Тормышта кешеләр белән аралашырга өйрәтеп, һәрбер ситуациядә матур итеп, кеше булып чыгарга өйрәткән кешеләр дә ул сез, хөрмәтле укытучылар. Мең рәхмәт сезгә. Сәламәт булыгыз. Һәм аралар өзелмәсен иде. Озын-озак еллар шулай бергә яшәргә насыйп булсын иде. Хәзер балалар. Барда яхшы булачак. Мин чын күңелдән әйтәм, чөнки без үзебез дә нәкъ шушы юлны узган кешеләр, без дә 11 классны бетергән кешеләр, без дә нәкъ шулай тулкынлана идек. Без дә ниндидер теге институтларга керергә куркып, анда башка балалар, башка укытучылар, башка мөхит дип калтырап төшеп, аннан соң күпмедер вакыт Һич кенә дә йыгылырдан да куркырга кирәк түгел. Башка институтлардан да куркырга кирәк түгел. Тормыш шундый матур һәм чын күңелдән әйтәм, тормышта изге һәм матур күңелле кешеләр бик күп. Алар күпкә күбрәк һәм алар да сезне шулай матур итеп каршы алырлар. Юлларыгызда гел яхшы кешеләр белән очрап торсыннар. Үзегез кебек чиста, саф күңелле, ихлас кешеләр белән очрап торсыннар. Зур уңышлар сезгә, балалар. Biz sizin артыгызда басып торырбыз һәр вакытта да. Бөркетләр кебек саклап, яклап торырбыз, киңәшләребезне биреп торырбыз. Без сезне үлеп яратабыз. Уңышлар сезгә. Ничек син сәхнәдән әле төшкәч минем яшем белән булышкан. Зур рәхмәт сиңа. Син минем горуrum. Hani hatırlıyorsunuz mu? En büyük fatih duvarlar. Biz rahmet sizge. Бүгенге көндә шуннан да бөтен Татарстан, Башкортстанның һәрбер радиосында, һәрбер мәктәпләрдә нәкъ менә шушы җыр яңгырый һәм ул җыр максат ayak bastılar. 200 kilometre Akbur, 280 kilometre yıldan bir kalınlar ara. Döndürüyor kırıklık formülünde ayak bile. Hem var bitler. Kalkın nasıl durmamız, bu bitti.